Tulpar sport kompleksында Татарстан яшьләре газетасы призына көрәш буенча яшүсмерләр арасында республика беренчелеге узды. 200дән артык спортчы 31 командага тупланып килгән иде. 9 үлчәү берәмлегендә 2 көн дәверендә бил алыштылар. Бу ярышның ярты гасырлык тарихы бар. Шул вакыт аралыгында көрәш дөньясына йөзләгән батырлар үз исемнәрен язып калдырды. Татарстан яшьләре газетасы призына узган бәйгеләрнең әһәмияте турында оештыручыларның берсе булган баш мөхәррир Атлас Гафиятов сөйләп узды. Türlü yıllar buldu mene şu vakit içinde 30 yıldan artık vakit içinde. Hatta şunday vakitler buldu mene ol indi 90'ncı yıllarda biz özebez mene birinci, ikinci, üçüncü orunlarga bölek beredirik. Endi men aytmayman da eng birinchi biz kiritdik deb maqtanib aytib tugul. Mana bütün qatnashchilarga futbolkalar beradik, Tatarstan ishlari deb yozilgan futbolkalar, kepkalar beradik. Hozir endi bütün sura bermaymiz, jenguvchilarga kira beramiz. Chunki zamonlar o'zgardi. Bizning mana bu turnirni biz odatdagicha Tatarstanning sport ministrligi, andan so'ng Milliy kurash federatsiyasi ham mana uyushtiruvchi rayonlar bilan aytik Mamadishda o'tay ekan, Mamadish rayon hokimiyati, andan so'ng mana bu yo'li bizning turnir Agro universitet bilan birga o'tadi. Mana ularga aldanib mana men rahmat aytmoqchi bo'lam. Chunki mana shu uyushmalar bo'lmasa bu turnirda bo'lmas edi. Gazeta o'zigina bir nechta boshqarib chiqara olmas edi. Şunысы үзенчәлекле. Ярышларга үзләре дә заманында көрәшеп, төрле дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр килде. Аларга беренчелек кысаларында Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясының истәлекле бүләкләре һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Весовой категориялар 10 кило белән барадыр разница 50, 60, 70, 80 шулай да. Хәзерге вакытта көрәшчеләргә намного жеңілдерек күрешерге, чөнки 5 кило сайын разница вес бойынша. 10 кило болғанда бек ауыр ағайды күрешкенде, конечно. Но біз шуңа да қарамаштан о чағында яхшы орыннарға добиваться етейік. Мындай условиялар бізге тішке де кірмейдір, потому что коверлар жоқ еді. Қазір спортивный тренажерлар тоже бір-екі генә еді. Хәзерге вакытта карап торам, бу зданиеда шундый яхшы условиялар хәзерләгәннәр безнең татар көрәшчеләрне. Только аларга уңышлар. Татарча көрәш ул тормышка кирәкле bütün сыйфатларны бирә. Һәм тормышта да менә яхшы көрәшкән егетләр беркайчан да югалмый. Алар бер-берсен белән тыгыз элемтәдә торалар. Тормышта да жайлыгын алып баралар. Чөнки үзегез беләсез, тормышта да түземлелек кирәк, менә нәкъ көрәшле сыйфаты кирәк. Шуңа күрә әйтеп китәсе килә яшьләргә көрәшчеләр аларга булышырга кирәк, мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк. Көрәш Федерациясының эшен туктатып торганы юк. Ел әйләнәсендә Марсель Шәрипҗан улы районнарына әйләнеп чыкты. Көрәшнең торышына күзәтү ясап, җитешсез якларга игътибарны көчәйтү кирәклеген ассызыклады. Гомумән алганда, республикада милли спортның торышына тренерлар, көрәшчеләрнең әзерлегенә уңай нәтиҗәләр ясады. Нинди условиялары, тренерлары нинди дәрәҗәдә, менә мин барган җирләрдә көрәш теге начар дәрәҗәдә дип әйтмәсәм, бик әйбәт. Соңга барган минем шәһәр менә Норлат шәһәре. Шәһәрдә 34 мең халык яши. 3 җирдә бар безнең менә шушы көрәш секциялар, аннан соң бар 2 авылда шундый көрәш секциялары. Район буенча төрле яшьтәге 150 бала итек шөгыльләнә. Шулык Алабуга шәһәрендә булдым менә. Соңгы барган җирләрне әйтәм инде. Анда да шундый ук 140 бала, төрле яшьтәге балалар, инде төрле группадагы балалар. Районда шулай ук районның 2 җирендә, Морта авылында шулай көрәш секциялары куелган. Анда махсус тренерлар эшли. То есть монда килгән җегетләр әзерлексез генә килмиләр дип әйтәсе килә. Аларның базовый әзерлекләре бар. Аннан соң бит инде булар киләчәктә әйтик, алдагы елларда аларның кайберләре инде бүген үк республика ярышларында катнашты. Менә Хәртиздән Муса Җәлил турниры үтә, анда катнашачак кайберләре инде җиңүчеләре. Шуңа күрә теге баруның максаты шулай дип әйтеп, үземә белү өчен кирәк мине. Көрәш ярышларының тарихы бай булу сөендерә.
Әлбәттә, министрлыктан хөкүмәтебез тарафынан игътибар булмаса, мондый ук зур нәтиҗәләргә ирешү авыр булыр иде. Нинди генә төр булмасын, һәр кайсының нечкәлекләрен яхшы белгән Хәлил Хәмит улы Шәйхетдинов милли спортыбызның үсешенә сөенечен белдерде. Сөендірә, бик күп көрәшчеләр килгәннәр. Без аны авыл хуҗалыгы аграр университет базасында үткәрәбез. Чөнки заманында да шушы авыллардан килгән җегетләр шушы югары уку йортында шөгыльләнеп, республика күләмендә, Россия күләмендә, дөнья күләмендә җиңү яулаган көрәшчеләребез бар. Киләчәктә дә мин ышанам, менә Татарстанда яшьләребез үзебезнең яраткан көрәшебез белән яшьтән шөгыльләнеп, Татарстандан, Россиядән, дөнья күләм ярышларында танытырлар дигән фикер белән яшим. Көрәшебез үсә, һәрбер район үзәгендә бар безнең яңа заман таләпләренә җавап бирә торган спорт корылмалары, күләмнәр, тренерлар билгеләнде. Безнең көрәшебезне үстәргә барлык шартлар тудырылган. Бу инде безнең Россия беренче националь авыл ярышларында монда туплаган Татарстан җыелма командасы шушы ярышларда катнашачак. Белгілі көрәшнең әһәмияте шунда, һәр егет сау сәламәт булып, физик яктан да, рухи яктан да нык булып үсәчәкләр. Үз үлчәү авырлыкларында җиңүчеләр 55 килограммда Илфат Миннегалиев Азнакай, 60 килограммда Рубин Раджабов Әлмәт, 65 килограммда Данис Садриев Авиатизелеш һәм Яңа Савин районы, 70 килограммда Данил Зиннатуллин Әтнә, 75 килограммда Илнас Шәмсиев Актаныш, 80 килограммда Динияр Муратов Арча, 85 килограммда Инсаф Хайруллин Кукмара, 90 килограммда Азат Хамдиев Авиатизелеш һәм Яңа Савин, 110 килограммда Семкевич Румил Әлмәт. Командалар арасындагы бил алышуларда Авиатизелеш һәм Яңа Савин командасы, Кукмара, Арча районнары иң көчлеләр дип ачыкланды.